Рәсәйдә һәр елны 500 мең тирәсе инсульт очрагы теркәлә. Куркынычлы кеше нигә инсульт кичерә? Беренче билгеләреннән аны ничек танып белергә? Кешенең яшәү рәвеше һәм инсульт очракларында нинди эзлеклелек бар? 29 октябрь бөтен дөнья инсульт белән көрәшү көне уңаеннан без әлеге һәм башка сорауларга җавапны мөхтәрәм табибларыбыз, кунакларыбыз, экспертларыбыз белән барларбыз. Хәерле кич, исәнмесез? Гади кеше әлбәттә бу сүзне ишеткәне бар. Медицина ягыннан әлеге инсульт дигән сүз ничек аңлатыла? Бу нинди процесс? Ринат әфәнде, бәлки сез җавап бирә башларсыз. Бу бүгенге сезнең тапшыру бик тә зур проблемага багышланган. Бүген менә Казанда безнең республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы һәм Казан дәүләт медицина академиясе бергәләшеп шушы мәсьәләгә карата халыкара конференция уздыра. Иртәгә дә ул булачак. Анда безнең илдән генә, безнең республикадан гына һәм Россиядән гына түгел, чит илләрдән килгән галимнәр дә бар, табиблар бар һәм башка кунаклар. Чөнки менә сез әйтеп киткәнчә, безнең Рәсәйдә 500 меңнән артык кеше авырса, бөтен дөньяда ул 15 миллионнан артык китә. Һәм аның бигрәк тә куркынычлыгы шунда, бу инсульт дигән авыру кешене бик күп үлемгә китерә. Аның 3 төрлесе бар. Инсульт инде ул баш миенә кан саву дигән сүз. Әгәр дә менә зуррак яшьтәге кешеләр авылларда элек аны җин соккан диләр. Башына кан сауган дип әйтмиләр. Чөнки ул авыру кинәт кенә килеп чыга. Һәм кеше гел уйламаган җирдән сау сәламәт булып йөргән вакытында кинәт кенә аңын югалта, сөйләшә алмый башлый, йөри алмый башлый. Һәм менә шундый симптомнар килеп чыккачтан, ул вакытта инде ул халык әйтәдер, менә аны шулай булган, менә анысына җин суккан дип. Менә мин әйтә башладым, 3 төрле була дип. Аның кан саву дигәне ансы геморрагический инсульт дип атала. Ягъни кан тамыры шартлый да, кан кешенең миенә йөгерә. Моны менә ничек итеп аңлатыйм микән? Әгәр дә без су сибә торган шланг алсак, аны кранга нитсәк, су ачып җибәрсәк, ул бит киңәя. Һәм су күбрәк килә башлый. Менә кан тамыры үзгәргәчтен, кан йөрәк канны кысып чыгарган вакытта ул киңәйми, һәм кан әзрәк килә. Әгәр дә шул су килә торган шлангы белән чүп тә тагылса, ул инде самавырның борыннан аккан кебек кенә ага башлый. Менә кан тамырында да шундый атеросклеротический бляшки дип атала инде ул. Шул килеп тагылса, тагын ул самавырның борыннан аккан кебек такмый. Шулай иттереп, канга, баш миенә кан килү туктый, һәм шул килү туктаган җирдә некроз барлыкка килә. Ягъни баш миенең күзәнәкләре юкка үлә. Шул үлгән янда тагын бит кинәт кенә бөтен баш миедә үлми, аның кырында әле үләр үлмәс кенә кала. Рәдәгән сезгә булай итеп, бөтен безнең халыкка үткәрергә кирәккән аңлату эшләрен, бөтен авыруларны самавырлар белән, бәрәңгеләр белән, авыл хуҗалыгы белән аңлатып бирә аласыз. Әйдәгез кыскача тагын 2 төрен барлап алыйк, әле безнең шактый сорау күтәрәсе бар. Икенче төрлесе иң күбе, 70-80% аның атала ишемический, ягъни менә мин сөйләдем бит кысылган дип. Геморрагический турында тагын әйттем. Өченчесе субарахноидальный дип атала. Ягъни менә безнең бит инде череп бар, баш сөяге. Һәм аның эчендә бар ми. Менә шул ми белән баш сөяге арасына кан сава. Бу бик куркынычлы, һәм әгәр дә шундый инсульт булса кешедә, аның 50%-тан артыгы кеше үлә. Бик куркыныч сүзләр белән сез тасвирлап уздыгыз әлеге инсульт дигән бәләне. Әмма статистика нәрсә диде? Аны әфәнде, бүгенге көндә безнең Рәсәйне әйттек, Татарстан, бәлки ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында, бәлки яшәү рәвешләренә бәйле рәвештә нинди статистика бардыр? Менә әйтеп кителгәнчә, алда менә Рәсәйдә 500 меңнән артык инсульт очрагы елда безнең теркәлә. Безнең Татарстан Республикасына килгәндә, бүгенге көндә 30 меңгә якын инсульт очрагы елда теркәлә. Бу инде шушы инсульт очракларының кызганычка каршы 10-12% хастаханәдә үлә.
Бу инде әлбәттә менә тамыр кабат шушы проблеманың, инсультның мөһимлеген һәм шушы авыруның нинди нәтиҗәгә китергән икәнен тамыр кабат исбатлый. Шуннан соң тагын бер статистик мәгълүматны җиткерәсем килә. Менә мин карап чыктым безнең Үзәк төбәк ара үзәк клиник хастаханәсенең статистикасы буенча шушы ишемик инсульт кичергән авыруларның именно кардиоэмболик вариантын карадым. 4 балл белән кергәннәр, Ренкин шкаласы белән алар оцениваться ителә. 4 балл белән кергәннәр, 3 балл белән чыкканнар. Бу Ренкин шкаласы буенча. Бу шкала инде 3 балл инде ул аңлата бу урта дәрәҗәдәге дефицит, ягъни авырту үз-үзен йөртә алмый дигән аңлата. Ягъни бу авыруга инде ярдәм кирәк. Читтән ярдәм кирәк. Менә әйдәгез инсультның беренче билгеләрен дә без барлап алыйк әле. Кешенең инсульт кичергәнен, бәлки инде хәзер кичерә, шушы вакытта кичергәнен яки кичерергә инде күп калмаганын ничек танып белергә була? Иң мөһиме башлана баш әйләнүдән, уксыта башлый, күзләрдә икеләнә. Битнең бер ягы ый башлый, асимметриясы күренә башлый битнең. Кулның яки аякның кинәт кенә хәлсезләнүе, оюы сизелә. Сорауларга авыручы җавап бирә алмый, авырдан җавап бирә, сөйләме аның аңлашылмый. Һәм хәрәкәтләрнең координациясе бозыла башлый. Шулай итеп ул хәлсезләнә, уксыта башлана инде, и основной признаклары ул односторонний паралич, асимметрия битнең, кул белән аякның оюы эшләмәве була. Менә шушы билгеләр белән кеше инсульт кичерә башлады. Беренче булып, әле ашыгыч ярдәм чакырган арада, килгән арада нәрсә эшләргә була янында булган кешеләргә. Без бит әйттек, бу профилактика атнасы, бу 29 октябрь каршы, шушы инсультка каршы көн. Нәрсә эшләргә бу кешене, Ренат әфәнде? Беренчедән, әгәр дә менә шул симптомнар барлыкка килсә, аның янында кеше булса, иң беренче итеп ашыгыч ярдәмгә хәбәр итәргә кирәк. Менә шундый хәл дип, ул кешене башын әзрәк кенә югары күтәреп, уң ягына, ясул ягына яткырырга кирәк. Әгәр дә инде аның кан басымы югары булса, аягына җылы грелкада куярга була. Әгәр дә ул туңам дисә, аның өстенә ябарга була одеял, туңа башласа. Бу менә беренче. Аннан соң менә категорически ул кешегә су да, ашарга да, хәтта дару да бирергә ярамый. Ни өчен? Чөнки инсульт булган вакытта кешенең йота торган рефлексы бозылырга мөмкин. Әгәр дә сез ул кешегә бирәсез икән су, ул тончыгарга может, шулай итеп вафат та булырга мөмкин. Хәтта аның давлениесе югары булса да, шул кан басымын төшерә торган дарулар да бирергә ярамый. Саф һава бирергә кертергә кирәк инде, анда саф һава булырга тиеш. Әгәр дә һава җитми дисә, муртул галстук беләндер, бәлки аның якасы ныграк дип, аны ачарга кирәк. Менә шулай итеп, иң беренчесе ашыгыч ярдәм күрсәтү бригадасын чакырырга кирәк. Менә анда башка берәйбердә якын кешеләр берәйбердә эшли алмый. Туганнарга, бигрәк тә менә шушы якын белгән кешеләргә ашыгыч медицина ярдәмен чакырган вакытта кеше нишли? Ул каушап кала. Мәсәлән, әгәр дә чит кеше янында булды икән бу хәл, ул каушап кала. Һәм сез, менә ни өчен без бу тапшыруны эшлибез? Һәм менә бу атналык та ни өчен тәкъдим ителгән сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан бу кешеләргә менә бу билгеләрне аңлатып бирә белү бер. Икенчедән, сез ашыгыч медицина ярдәмен чакырган вакытта дөрес итеп аңлатып бирергә тиешсез диспетчерга. Ни өчен? Чөнки ашыгыч медицина ярдәме ул безнең вакытында тиз арада килеп җитәр өчен иң беренче билгеләрне тәгаенләп аңлатып бирә белергә кирәк. Шуңа күрә моны инде теге башка авырулардан аерып күрсәтер өчен. Чөнки әгәр дә сез дөрес итеп аңлатып бирә алмыйсыз икән, бу башка авыруга охшатып ашыгыч медицина ярдәме башка вакытта килергә мөмкин. Бунысы да булырга мөмкин. Шуңа күрә
бу тамашачылар менә бу билгеләрне без әйтеп киттек, төп төшенчәләрне аңлатып бирдек. Ләкин кызганча каршы, менә күп без тапшырулар эшлибез, күп мөрәҗәгатьләр белән чыгабыз. Кешедә, бигрәк тә авыл халкында, авыл җирлегендә яшәүчеләрдә белем дәрәҗәсе бик түбән. Алар чыннан да менә бу җин суккан дип уйлый, яисә үзе туктар, әйдәгез тишә ишеп алыйк. Әйе, үзе үтеп китә ул, хәтта менә бу ковид яисә салкын тию чирләре үзе китәр. Ә бит аның үзлегүе бар. Бу аннан соң бик катлы тернәкләндерү, әгәр дә авыруга вакытында ашыгыч медицина ярдәме килеп, аны хастаханәгә салып, бу безнең бит кан тамырлары үзәкләре бар. Татарстанда бик яхшы җәялендерелгән, менә шушы проект буенча кан тамырлары үзәкләре һәм аларның төп кан тамырлары үзәге ул безнең МКДЦ хастаханәсендә. Шуңа күрә анда вакытында килеп җитә икән, ана тиешле дәрәҗәдә медицина ярдәме күрсәтелә икән, аны тернәкләндерергә дә мөмкин, бәлки кирәк тә булмас. Димәк, ни кадәр иртәрәк чакырасың, шуны кадәр тернәкләндерергә җиңелрәк һәм ахырдан аның аяныч нәтиҗәләре азрак булачак. Инвалид булмаячак. Менә шунысын аңлатырга кирәк. Данил әфәнде, сез зәңгәр төймәгә баскансыз шулай. Өстәмәгенә кертәсем килә, менә тулысынча килешәм. Статистика тагын бер күз салсак, 6 сәгать эчендә алып килгән инсультлар саны 45% кына бүгенге көндә. Ни өчен дигәндә, бу симптомнар алар баш миендә рецепторлар юк, анда болевой рецепторлар юк. Аны авырту йоклаганда сизмәскә мөмкин. Ул инде ул торганда, иртә белән торганда шушы симптомнар белән торган мөмкин. Шуңа күрә безнең өчен мөһим вакытында шушы симптомнарны менә танырга һәм тиз генә ашыгыч ярдәмен чакырырга кирәк. Һәм менә кымбат галимнәрнең шундый кагыйдәсе бар, инглизчә фаст дип атала ул. Ул 100 кул, сөйләм һәм вакыт дип атала. Менә шушы кагыйдәләр белән тиз арада авыруның инсульт билгеләрен ачыкларга мөмкин. 100 инде ул авыртуны менә biz әйтәбез инде елмайырга, аны сорыйбыз. Елмайганда аның асимметрия барлыкка килә, я менә авызын елмайганда аның авызында ракетка сыман барлыкка килә, ул теннис ракеткасы шикелле, асимметриясе барлыкка килә. Яисә телен чыгарганда ул бер якка тайпылырга мөмкин. Шулай ук кул сиземләү үзгәргән мөмкин. Кулның көче кысып караганда бер кул катырак кыса, берсе начарак кыса. Бу инде тоже шушы билгеләрнең берсе. Сөйләм үзгәрү. Ул сөйләм үзгәрү ул ике төрле була. Ул текстын танымаска мөмкин, яисә сүзләрне тулысынча әйтә алмаска мөмкин, яки инде частично әйтә алмаска мөмкин. Һәм вакыт инде монда инде безнең вакыт безнең файдага бармый. Монда инде тизрәк оештырган сайын, тизрәк чакырткан сайын ашыгыч ярдәм машинасын һәм тагын әйтәсем килә. Ашыгыч ярдәм машинасын көткәндә авыртуны менә әйтеп киттеләр бит монда теге совкова анда аны билгеле бер положение куярга һәм авыртуның нинди дарулар эчкәнен белергә кирәк. Ярый ул менә теге безнең танышыбыз булса, ул бит әле безнең танышыбыз булмаска мөмкин. Урамда да барга мөмкин. Шуңа күрә авыртуның хроник авыртуларын белергә кирәк. Нинди дарулар эчкән ул. Бу балар барысы да безнең шушы вакытны эконом итә. Менә Данил әфәнденең сүзләре бик мөһим иде. Истә калдырыгыз, тагы бер кат анализлап алыгыз, чөнки нәкъ кешенең гомере, аның сәламәтлеге өчен җавап бирә торган киңәшләр иде бу. Сез аларны барлый торганнарда без рекламага бүленеп алыйк, аннан соң тапшырыбызны дәвам итәбез. Безнең бик тиздән инсультка каршы көрәш көне билгеләнеп үтәчәк. Әле көн генә түгел, атналык профилактик атна белән Айдар әфәнде әйтте. Бу атна дәвамында инсульт кичергән яки кичерү куркынычлы булган кешеләргә профилактика, аларның якыннарына мәгълүмати ярдәм күрсәтү. Без инде бүген үк шушы мәгълүмати ярдәм күрсәтә башладык. Кемнәр чыннан да дучар соң безнең менә шушы инсультка? Ниндирәк авырулары булган кешедә ул кузгалырга мөмкин яки нинди яшәү рәвеше? Данил әфәнде, сез әйтә башласагыз, аннан соң Ринат әфәнде белән без төгәлләп куйыр идек. Менә әйтеп кителде бит инде монда, аның ике төрле була. Ишемик инсульт һәм геморрагик инсульт. Гадәттә инде субарахноидаль кан саву вакытында анда инде гадәттә тумыштан килгән аневризмалар аны дучар итә шуңа. Ансы инде аерым мәсьәлә. Менә шушы ике төрле инсультка килгәндә иң беренчесе һәм иң төп проблема бүгенге көндә ул югары кан басымы. Югары кан басымы 140-тан 140-ка 90-нан артык булса, миллиметр тотылса, бу инде гипертония диагнозы куела һәм бу очракта инде я даруларсыз, инде дарулар белән обязательно лечиться кирәк, дәваланырга кирәк. Икенче проблема ул холестерин югары булуы. Бигрәк тә монда роль уйный нәселдән килгән холестерин югары булуы. Шулай ук шикәр диабеты, аз хәрәкәтләнү, дөрес тукламау, хроник бөер авырулары,
семизлек, менә булар барысы да инде шушы атеросклерозны китереп чыгара һәм аны теге прогрессированиесен китергә мөмкин. Ринат әфәнде, сезнең статистика алып барган юкмы? Үзегезнең күп еллык менә бу хезмәт юлыгында нинди профессия вәкилләренә хас икән бу? Бәлки ниндирәк яшәү рәвешен алып барган кешеләргә? Без әлбәттә аңладык билгеләрен. Сезнең андый статистика турында әйтерсез? Андый статистика әле бүген көндә бер кешедә дә бер җирдә дә юк. Әгәр дә аның менә сәбәпләрен санап киткән вакытта, ул вакытта әйтергә була, менә әйтеп кителде бит, кан басымының югары булуы, диабет һәм башкалар. Алар бит хас күбрәк аз хәрәкәтләнгән кешегә, күбрәк утырып эшли торган кешегә, чөнки ул бит халыкта әйтем дә бар. Жүргән сайын кеше сәламәтлерәк була. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән сүз бар. Бу инде менә шундый. Аннан соң кан басымының югары булуы. Менә кайбер кешенең кан басымы һәр вакыт югары. 160-ка 95-тә булырга мөмкин, 180-гә 100-дә булырга мөмкин. Әмма менә ул да куркыныч хәл. Бигрәк тә куркыныч. Менә әгәр дә ул кинәт кенә сикереп ала, менә 140-ка 90 булса, 170-ка 100 булса, менә шул вакытта аның куркынычрак. Чөнки менә аның шулай күтәрелеп киткән вакытта кан табырның шартлавы мөмкин. Менә хәзер шундый кан басымы уйнаучылар, сагайыгыз. Айдар әфәнде, нидер кушып әйтәсегез киләм, без әгәр төмәгә баскансыз. Менә беләсезме, теге тагын бер кат ассызыклы әйтеп китәсем килә. Безнең барлык сәламәтлек саклау учреждениеләрендә мин һәр вакытта әйтеп киләм, диспансерлаштыру алып барыла. Менә дәүләт тарафыннан халыкка ярдәм бу бер. Икенчедән кеше диспансеризациягә салкын карый. Менә бу теге ни өчендер бармый, мөрәҗәгать этми, яки ышанмыйлар, белмим аның сәбәбе нидәдер, ләкин менә бу кешенең битарафлыгы менә шушындый авыруларның артуына китереп чыгара. Һәм арту гына түгел, ул инвалидлыкка китереп чыгара. Шуңа күрә бу нәрсә, әгәр дә өйдә бер кеше авырый икән, ул инвалид икән, бу бөтен гаиләне шушы кешегә ярдәм итүгә һәм дәүләт тарафыннан бу кешегә әле тагын акчалата ярдәм итүгә китерә. Бу нәрсә, бу әлбәттә бюджетка да бу очракта өстәмә басым ясала. Шуңа күрә монда безгә барыбызга да игътибарлы булырга кирәк шушы проблемалардан. Менә шушы проблема булганчы, кеше инсульт кичергәнче булган сәбәпләр ал шартларында сөйләштек. Менә вакыт касыйшсын өчен чираттагы сорауны инсульт кичергән кешеләргә багышлыйгыз. Дөресрәге аларның гаилә әгъзаларына бармы инсульттан соң тулы канлы тормыш. Шушы тормыш тулы канлы булсын өчен нинди шартларны үтәргә кирәк гаиләдә, өйдә? Әлбәттә, бу сорауга җавап биргәндә, беренчедән әйтергә кирәк инде инсульттан соң тормыш бар ул. Әмма ләкин статистика күрсәткәнчә 15% кына менә тулы канлы тормышка кайта ала диябез. Бик әз инде бу, 15%. Шул вакытта ук менә гаилә турында да әйтергә тиеш, монда күп зур роль, мөһим роль уйный инде гаилә әгъзалары, аларның шул кешегә поддержка иң менә гади киңәш, әмма ләкин иң мөһиме янында булырга, аны тыңларга и сабырлык күрсәтергә, әйтергә кирәк инде монда. Менә психологик яктан бик кыен була ул гаиләгә, бу гаиләдә менә кеше инсульттан соң булган кеше белән взаимодействие аны тыңларга бик кыен була. Чөнки бу кешенең төрле проблемалары килә инде барлыкка, сөйләшү белән дә, реч беренчедән бите, аннан соң двигательная сторона, то бөтен яктан бу бик кыен була инде якынларга. Әмма ләкин монарга карамастан кеше белән янында булырга кирәк, кешегә игътибар итәргә кирәк, аның психологик торышына. Монда инде беренче елда ук менә инсульттан соң бик күп статистика шуны күрсәтә, бик күп депрессиялар туры килә монда, килеп чыга кешедә, башка эмоциональ нестабиль состояниелар. Шуңа күрә монарга игътибар итәргә кирәк. Инсульт кичергән кешегә тыелган гамәлләр, эшләр бармы? Хәтта ишеткәнем бар, никадәр дөрестер. Инсульт кичергән кеше хәтта jinsi тормыш алып бара алмый дигән. Никадәр бу дөрес мифмы бу әллә? Хәзер монда ничек әйтергә син менә? Дөрес әйтәсең, менә монда шундый бер бәхәсләй бер бар. Теге минем туганнар арасында да инсульт кичергән кешеләр бар.
Олы яшьтәге кешеләр, яшь кешеләр бар. 29 яшьтә инсульт кичергән кешеләр бар. Беләсезме, бу ягы бик куркыныч. Һәм монда җинси мөнәсәбәтләрен әйтеп киттең, бу әлбәттә кызык сорау. Ләкин бу иң мөһим сорауларның берсе түгел. Иң мөһим сорау ул нинди сорау? Ул кешенең яшәргә теләге булуы. Менә бу психологик яктан күп кешеләрнең менә интервьюлар алдырган вакытта, аралашкан вакытта, тернәкләндерү үзәкләренә барган вакытта шулай бит, менә кан тамыр үзәкләренә барган вакытта аларның менә бу психологлар да монда бик зур эш алып барырга тиеш. Туганнар, чөнки аларның яшәү дәрте күбесенең бетә. Аларның яшисе килми. Мин үләрем, мин аслынып үләрем, мин юкка чыгар идем дигән сүз бар. Монда туганнарның мөнәсәбәте битарафлылык, монда психологларның җитмәве. Шуннан да юк алар бик аз. Бүгенге көндә штатта да алар бик аз. Шуңа күрә аларның ярдәме безгә бик кирәк. Менә яшәү дәрте югалмас өчен без тырышырга тиешбез. Чөнки алга таба 29 яшьтә кеше инде теге башка тормыш турында уйлый башлый икән, бу нәрсә турында сөйли. Димәк, без аңа ярдәм итә алмаганбыз дигән сүз. Инсульт әле беренче бәла, икенче бәла инде аның шушы яшәү тормышның тәмен югалту. Ренат әфәнде. Менә мин беренче җөмлә генә әйтеп китәсем килә, хуплап та. Беренчедән диспансеризация дигән сүзгә Айдар әфәнде әйтте. Менә бит күп җирдә центр здоровьялар ачылды. Анда бит чиратта юк, кеше кирип бер нинди сөйләүсез нисе үзенең сәламәтлеген тикшереп чыгарга мөмкин. Шунда ук аның кан басымында карыйлар. Менә бусы беренчесе. Икенче, менә ничек яшәргә тиеш гаиләдә бу инсульт кичергән кешеләр белән. Аларның бит кайберләре сөйләшә дә алмый, кайберләре үзен-үзе дә карый алмый. Шуңа күрә монда гаилә түзем булырга тиеш. Аның күңелен күрергә кирәк. Ул теге авыру кеше бит инде. Авыру кешене син тегеләй, син былай дип, аның тагын күңелен әгәр дә без төшерсәк, ул аңа минус була. Аннары соң бу инсультны кичергән кешеләр, әле аларның яртысына якыны 20-30-35% инвалид була. Инвалид. Инвалид дигән сүз бит инде ул эшли алмый дигән сүз. Шулай бит, ул аның байтагы үзен-үзе карый алмый. Аны кашыктан ашатырга кирәк, аны күтәреп торгызырга кирәк, һәм башкалар. Шуңа күрә монда гаиләдә шушындый чирак булган икән, инде түзәргә туры килә гаиләдәге кешеләргә. Терапевт тәрәзәсе, терапевтик окно дигәндә бит әле бар безнең шундый. Терапевтик окно дигән инданың менә инсульт булгачтан никадәр тизрәк китерсәк, шул инсульт булган авыруны, менә ул шул кадәр тизрәк авыруны җиңәргә мөмкин. Менә ул терапевтик окно 3 сәгать ярымнан 4 сәгать ярым эчендә китерсәк, ул вакытта авыруның үлмәвенә күбрәк без ышанабыз. Чөнки ул вакытта менә ул инсульт булган җир баш миендә, аның бер күзәнәкләре некротизируется, ягъни үлә. Аның кырындагылары үлеп бетмәгән була. Менә шул үлеп бетмәгәннәрен исән калдырыр өчен менә шундый вакытта авыруны китереп җиткерә кирәк хастаханәгә. Менә шушы терапевтик окно. Безнең эфир тәмамланырга 1 минут вакыт калды. 29 число ябызның шушы инсультка каршы көрәш көне, шушы көннең әһәмияте турында Айдар әфәнде соңгы сүзлегезне әйтсәгез иде кыскача. Әһәмияте үзегезнең туганнарыгызга, шит кешеләргә битараф булмагыз. Әгәр дә урамда сез күрәсез икән шушындый хәлдә кешенегә, шунда ук ярдәм итәргә кирәк. Шунда ук ашыгыч медицина ярдәмен дөрес итеп чакырырга кирәк. Һәм инде мәгърифәт һәр вакытта да безне ташламаска тиеш. Без һәр вакытта да белемле булырга тиешбез. Үзебез табиб булмасак та, без барыбер кешегә ярдәм итә белергә тиешбез. Әлеге тапшыру башында безнең табибларыбыз, экспертларыбыз, журналистларыбыз да ел сайын җыелабыз инде шушы көн уңаеннан, ел сайын шул ук сүзне сөйлибез диделәр. Әмма ләкин без статистикага карап кимеми. Димәк инде ул атна көн генә түгел, атна гына түгел, айлар буе дәвам итсә дә шушы эш кешене мәгълүмат белән туендыру эше, бәлки статистиканы киметеп, без тагы да яхшы уңышларга, нәтиҗәләргә ирешерdik. Шуннан да үзегезне саклагыз, шуннан да игътибар бирегез үзегезгә, якыннарыгызга һәм сәламәт булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә һәммәгезгә.